Социаль шилтерлерде аудиторияның игътибарын ничек җәлеп итәргә? Иннополиста үткәрелгән очрашуда экспертлар Россия блогерлары белән бергә социаль шилтерләрне алып бару серләре турында сөйләштеләр. Тамашачылар һәм спикерлар арасында безнең телерадиокомпания хезмәткәрләре дә бар иде. Аралашу өчен кайчандыр булдырылган социаль шилтерләр бүген мәгълүмат чыганагы. Әлеге мәйданчыкның төп геройлары – блогерлар. Аларның һәр кайсы смартфон белән кулларында дөнья картинасын тудыра. Аның артыннан йөзләгән һәм меңләгән кеше, кайчагында миллионлаган кеше килә. Булар барысы да катгый көндәшлек шартларында. Блогерлар елдан-ел арта бара. Төп сер кабатланмас эчтәлектә. Аны хәбәрчебез Регина Софиуллина үзенең блогы мисалында күрсәтә. Искать детали, искать те моменты, которые бы зацепили зрителей на протяжении всего сюжета, его бы провели вместе с нами, чтобы он не отрывался от экрана. И вот эти лайфхаки наши телевизионные, они во многом помогают в ведении блога, потому что ты их применяешь и также удерживаешь свою аудиторию уже в интернете. Хәзер блогерлык һөнәре журналистиканың яңа форматы булды дигән фикер бар. Хәзер бу үз тормышларын ачыктан-ачык күрсәтүчеләр генә түгел, иҗтимагый кәеф формалаштыручы инфлюенсерлар, экспертлар булып чыгыш ясый. Татар блогерлар дигәндә менә мин гел әйтәм, татар блогерлары акча эшли башлады икән. Бу бик беренче зур тәргиш, һәм инде зур файдалы эш. Һәм инде аны менә мин гел әйтәм, менә үзегез эшләп карагыз әле. Анысын беләсез, ялкаумы блогерлар юкмы? Без ялкау түгел. Тагын да күбрәк смартфоннарга ничек эләгергә, моңа Россия блогерларын топ-блог проектында экспертлар өйрәтә. Иннополиста проектның эшлекле форумы очраклыгына узмый. Бу социаль шилтерләрдә шәһәр имиджын формалаштыруның иң уңышлы мисалларының берсе. Эльвира Файзуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Регина Софиуллина, Гөлназ Ибраһимова, Татарстан яңалыклары.